балтышлар 4 ел рәттен бик матурлыгын әйтеп, оешкан рәвештә референдумнар уздырабыз. Инде үзара салымга килгәндә күреп торасыз, безнең үзара салым акчасын җыеп, Балтачның ничә үзгәргәнен инде бөтенебез белеп күреп торабыз. Балтач җирлегендә эшләргә килгәндә 4 ел эчендә инде безнең бик матурлы үзебезнең Балтач паркы төзелде. Шулай яңа зират төзелде. Инде 2 ел рәттән безнең тротуарлар матурлыгын әйтеп төзелеп бара. Элек шундый җайсыз тротуар юк иде, хәзер бөтен юлларда тротуар, аяклар пешерәми, чистодан, удобныдан барабыз. Аллаһка шөкер, соңгы елларда безнең үзара салым җыю программасы нигезендә бездә күп халык өчен тротуарлар, шулай яңа зират җир алуында эшләре башкарылды. Һәм дә бу эш, бу программа, шушы дәүләт программасы буларак кына түгел, безгә, мөселман кешегә, шулай ук садака-и җария буларак та бара. Чөнки без һәрберебезнең керткән өлешебез өчен күпме кеше шушы тротуарлардан йөри, күпме кеше шушы әйберләр белән файдалана, шу халык безгә дә аның әҗере бара. Мы сейчас находимся на том месте, где нет вообще тротуара. Это улица Космодемьянская, которая идет дорога в сторону Казани. Я увидела, что действительно тяжело нашим людям этого края, этой махалли, ходить по этим раздробленным дорогам. Я призываю вас всех, особенно кто живет в этих краях, как говорят, Камчатка, всем дружно пойти на референдум, сдать деньги, чтобы нам построили хороший асфальтовый тротуар, так скажем. На средства самовложения вот в этом учебном году смогли проложить тротуарные дорожки, что для нас обеспечило безопасность детей на дороге. Инде яңадан шушындай программаларны киңәйтеп, инде бистәбезнең, районыбызның халкына җайлы булган юллар булсын, яки тротуарлар булсын, яки башка парклар булсын, шул чараларда файдалансак, инде бу бик әйбәт булыр иде. Һәм дә инде без үзебезнең өлешебезне керткәч, инде бу өлеш, бу налог дип аталса да, әмма ләкин ахирәттә бу безнең ниятебезгә карап, ихлас ниятебезгә карап, садака-и җариядән китә мөхтәрәм җәмәгать. Шушы эшләрдә, шушы изге эштә без активрак катнашсак иде. Хөрмәтле балтышлар, һәрбер эшләребез һәм эшләребез фәкать үзебездән генә тора. Бердәм булып эшләгәндә генә без шушы матур эшләргә ирешәбез.